Олы Шоқмақ Солоғыз Мұхан әмәкей тотшуран боланлы яңауысы Рушшуган Тодбулер гимназия лицей оқушылары конференцияға нықлы әзірлік біле келгенлер иде. Морей, Крешин, Тоттар, Рус бәйрәмнәрен, үзенчәлекле ғұрып-гадәтләрен тасвирлаган чыгышлар, театральләштірілген күренешләр күрсәтелде. Барлы катнашучылар да конкурс лауреатлары дип табылды һәм дипломнар белән бүләкләнде. Конференцияда катнашкан укучыларның укытучылары рәхмәт хатларына лаек булды. Уважаемые учителя, уважаемые ученики, я очень искренне рада приветствовать вас на этой первой научной практической конференции Муслюмова «Этнография, фольклор и народные ремесла». Конференцияда катнашучыларны Возрождение вокал инструменталь ансамбле чыгышы да дәртләндереп торды. Узган гасырның 80нче елларында башкарылган популяр җырларны башкаручыларга чарада катнашучылар үзләре дә кушылып җырлады. Кунаклар авыл ихатасы музеенда да булдылар. Экскурсияны мәктәп директоры Фирдәвес Фәрхетдинов үткәрде. Конференцияга тәкъдим ителгән иң яхшы эшләрне җыентык итеп бастыру алга таба күздә тотыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.